Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз, эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Язга кердек. Язгы чор төзү төзекләндерү эшләре белән бәйле бүгенге сөйләшүебездә 2020 нче елга планлаштырылган төзелеш ремонт эшләре хакында булыр. Кунагыбыз Мөслим районы башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин. Хәерле кич, Рамил Хәмзович. Хәерле кич. Быел Россия татар авыллары Сабан туе Мөслимдә узачак. Менә бу бәйрәмгә әзерлек ничек бара? Чыннан да быел бик тарихи вакыйгаларга бай ел. Беренче чиратта инде без Рәсәй күләм 75 еллыкны уздырабыз. Бөек Җиңүнең 75 еллыгы, әлбәттә, бик зур тантана, бик зур вакыйга. Әлбәттә, инде һәрбер кеше әзерләнеп, һәрбер кеше шушы чарада катнашыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә инде без бик зур эшләр башладык. Мемориаль комплекста ике ел дәверендә инде аны тәртипкә китердек. Әле быел да бик зур эшләребез планлаштырабыз, гранитны алмаштырып, өстәмә чәчәкләр, яшелләндерү эшләрен эшләргә планлаштырабыз һәм инде шул хисаптан Батырлар йорты, яңа музей комплексы эшләргә җыенабыз. Шуңа күрә бу инде бик зур чарага без бик зур әзерлек белән эшне барабыз. Аннан тыш инде үзебезнең Татарстаныбызның дәүләтчелек буларак яши башлаганына 100 ел. Бу да, әлбәттә, зур тантана. Шуңа күрә инде менә ел башында без старт бирдек. Республика күләм үткәрелә торган чара инде. Шушы еллык белән, шушы 100 еллык белән, әлбәттә, инде бик күп чаралар, республика күләм бик күп чаралар. Һәм инде шуның берсе, әлбәттә, менә Мөслимдә үтә торган Бөтенрәсәй авыл Сабантуе. Чыннан да, без инде бу тәкъдимне былтыр кабул иттек. Шуңа күрә инде былтыр ук эшләребезне башлаган идек. Без инде яңа Сабантуй майданын бер ике-өч ел эчендә, биш ел эчендә эшләрбез дигән максат куйган идек. Шуңа күрә ашыкмыйчарак кына булдыра алган ресурслар белән эшли башлаган идек. Ләкин шушы тәкъдим булгач инде, былтыр бу эшне инде тизләттек һәм инде кыш дәверендә шулай ук туктамыйча эшне алып бардык. Әйтергә кирәк, бу яңа майданчык була. Моның инде майданы 100 гектардан артып китә. Монда инде без зур амфитеатр эшләдек, 5000 кешелек дип без әле исәплибез. Монда инде зур шушы зур чаралар шунда үтә торган була. Аннан тыш 1000 ярымлык кече амфитеатр дибез, анда инде шушы спорт уеннары, башка төрле халыкка хас булган уеннар белән бәйле чараларны үткәрә торган булабыз. Ат чабышы урыннары, сәүдә нокталары, күргәзмә майданнарын эшләп, тулаем без инде бу майданны киләчәк паркның бер өлеше булыр дип торабыз. Белгәнебезчә, инде без менә бу Катмыш белән ике араны без киләчәк парк форматында эшләп, яшәү йортлар белән бергә шушы майданны билгеләгән идек. Һәм инде моның дәвамы менә шушы яңа Ык буенда әзерли торган шушы Сабантуй майданы белән бәйле. Аннан тыш, белгәнебезчә, инде былтыр бик зур өмәләр булды, әрәмәне җыештырдык, анда юллар салынды. Һәм инде быел да бу эшне без дәвам итербез дип уйлыйбыз, чөнки бик кыска гына вакыт. Аллага шөкер, бүген дәүләтчелекнең дә, җитәкчелекнең дә ярдәме күп булды. Шуңа күрә менә без инде шушы Киләчәк паркына өстәмә 50 миллион чамасы акча алырбыз дип өметләнеп торабыз. Шушы Сабантуй майданын эшләргә. Бу, әлбәттә, инде район өчен бик зур ярдәм Президентыбыз тарафыннан шушы майданны әзерләргә. Шуңа күрә аннан тыш инде әле Сабантуй өчен өстәмә чыгымнар булыр. Безнең расчет буенча, менә бөтен шушы Сабантуй өчен, аның махсус урыннары белән эшләп, бер 100 миллион чамасы дәүләттән ярдәм булыр дип без уйлап торабыз. Рамил Хәмзович, Сабантуй чорында тагын берничә чара планлаштырыла дип беләбез районда. Менә алар турында да әйтеп үтсәгез иде. Әлбәттә, бәйрәм бер үзе генә килми. Әйткәнемчә, инде безнең шул бәйрәм чаралары шушы Бөек Җиңүдән башланып, ул инде дәвам итер. Ләкин инде без бәйрәм белән эшне бергә дәвам итер дип торабыз. Чарага килгәндә, без инде менә былтыр беренче тапкыр Ленд-арт фестивален эшләгән идек. Рәсәй күләм инде ул мондый дәрәҗәдә беренче тапкыр үтте. Без аны шуңа күрә бөтен Рәсәй, бөтен дөнья дип тә әйттек, чөнки анда инде төрле чит илләрдән килгән командалар да булды. Быел да бу фестивальнең икенчесен урнаштырырга планлаштырабыз. Бу инде безнең шул бер унынчы июньнән алып егерменче июньнәргә хәтлек барыр дип планлаштырабыз. Монда инде шушы ун көн эчендә 30-га якын команда планлаштырыла килүе һәм инде шушы Сабантуй майданчыгында, Акбуенда шушы тал чыбыгыннан әзерли торган сыннарны ясап, төрле-төрле матур урыннарны билгеләп, шушы фестивальне уздырырга планлаштырабыз. Һәм инде шушы Сабантуй чара берничә тәкъдим булды. Шуның берсе Бөтен Рәсәй һәм Евроазиат кубогына көрәш үткәрергә. Спорт чаралары буларак инде, шуңа күрә менә бу Сабантуй алдан 2 көн алдан башлана һәм инде финалы безнең Сабантуй көнендә булыр дип планлаштырабыз. Шуңа күрә монда да тоже бер 300 гә якын спортчыларыбыз килер. Монда инде Рәсәй күләм генә түгел, безнең инде шушы якын тирәдәге Казахстан, башка төрле җирлекләрдән, дәүләтләрдән килер дип шундый бер зур чара үткәрергә планлаштырабыз. Кунак көткәндә һәркем йорт-җирен тәртипкә китерә, бу гадәти хәл. Ә менә Мөслим кунак каршыларга әзерме? Мөслим инде ул һәрвакытта кунакны каршыларга әзер, Аллага шөкер, бу якта инде безнең кунакчыл халкыбыз бар, шушында яшәүче кешеләребез бар. Аллага шөкер, кайчан килсә дә инде безнең ел дәверендә туктау кунаксыз торган көнебез юк. Һәрвакытта ниндидер төрле делегацияләр килә, төрле кешеләребез килә. Әле менә үткән шушы Сабан туе белән дә бәйле булган чара ул инде күбрәк шушы авыл эшмәкәрләрен җыю белән бәйле булган иде. Шуңа күрә кайчан гына килсә дә Мөслим әзер. Ләкин инде Сабан туе алдыннан безгә инде тагын да бер тапкыр җыелырга кирәк була. Якын тирәләребезне, ихаталарыбызны, йортларыбызны, капкаларыбызны, капка алларын тәртипкә китерергә кирәк була инде. Шуңа күрә мин инде мөрәҗәгать итәм мөслимлеләргә. Без инде шулай ук авыл җыеннарында да халыкка мөрәҗәгать белән чыктык. Чөнки инде монда инде без планлаштырабыз бер 50 меңгә якын кеше килер дип. Алар инде күбесе авылга кайтыр башта бер көн алдан, бер көн авылда кунак булыр. Шуңа күрә авылларыбызны да матурларга кирәк булачак, тәртипкә китерәчәк, юлларыбызны тәртипкә китерергә кирәк булачак. Шулай ук Мөслимебезнең үзебездә бик күп күләмле эшләр планлаштырыла. Ә инде халыкка безнең мөрәҗәгать менә әле без тәкъдим белән чыктык. Монда инде безнең бер 500 гә якын кунагыбыз киләчәк. Безнең андый зур гостиницаларыбыз юк. Тәкъдим булды, халыкның әгәр дә теләге булса, теләге булса, үз йортына шушы Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килгән татарларны кабул итәргә һәм кунак итәргә. Һәрвакытта халкыбыз кунакчыл булды. Мин дә уйлыйм, быел да бу тәкъдимебезне халык хуплап алыр һәм инде үзебезгә килгән кунакларыбызны йортларда авылча, матур итеп, бәлешләребез белән, мунчаларыбыз белән кабул итеп, бу чараларны матур итеп уздырырбыз дип торам инде мин уйлыйм. Узган ел район үзәгендә урамнарны төзекләндерү башланган иде. Менә бу эш быел да дәвам итәчәкме, Рамил Ханзович? Төзекләндерү эшләрен инде без былтыр гына түгел, Аллага шөкер, озакынчы шушы 5 ел эчендә алып бардык. Чыннан да, Аллага шөкер, бүген инде Мөслимебез матур. Елдан-ел тагын да камилләшә, матурлана бара. Утырткан агачларыбыз үсә бара. Шуңа күрә инде теге, ләкин камиллекнең чиге юк. Без бу эшне инде дәвам итәбез. Әле менә 3 ел, 5 ел эшләгән эшләребезне дә карасак, әле инде ул вакытта тәҗрибәбез дә җитмәгәндер. Менә хәзер инде азрак уйлап, кешенең тәкъдимнәрен тыңлап эшләргә тырыштырабыз. Менә, мәсәлән, былтыр Кооператив урамын эшләп бетердек. Башлаган вакытта үзебез дә куркып кына башлаган идек. Аллага шөкер, бүген халыктан инде рәхмәт сүзләре генә ишетәбез. Якты юллары белән, тротуарлары белән, яшел зоналары белән ул инде нидер бер стандарт рәвештә бара инде урамнар. Аннан тыш инде без 10 урамны эшләгән идек былтыр. Быел да бу эшләр дәвам итәр дип планлаштырабыз. Менә без өстәмә Октябрь урамы, Гагарин урамы, Шашин урамы, Беренче Май урамы, Акбуена төшә торган урамнарны, Татарстан урамын эшләп бетерәсе бар әле. Шушы урамнарны инде без эшләрбез дип планлаштырабыз. Аннан тыш әле менә бу Сабан туйга төшә торган урамнар, яңа төзелә торган бассейннарга, Кызыл Армия урамнарын эшләп, менә Мөслим иске күбрәк игътибар Иске Мөслимгә булачак инде. Иске Мөслимгә булачак. Монда инде безнең максат тротуарларны җитмәгән җирләргә куеп бетерергә. Аннан тыш утлар белән тәэмин итәргә. Менә тоже яңа практика керттек. Тротуарда баручы халыкка аерым ут, машиналар өчен аерым ут эшли башладык. Бу да эшне дәвам итербез дип планлаштырабыз. Юлларыбызны асфальтлау планлаштыра. Менә шушы Сабан кысаларында шулай ук республика президентыбызга аерым махсус кергәндә инде мин өстәмә ресурслар сорадым. 50 миллион чамасы без асфальтка тотачакбыз. Монда инде шушы Иске Мөслимнең Гагарин урамы, Кызыл Армия урамы, Октябрь урамнарын асфальтлау, Татарстан урамнарын, махсус парковкалар, Сабантуй майданы төшә торган юллар белән бәйле урамнарны инде без асфальтлаштыра планлаштырабыз. Бу тоже Мөслим өчен инде бик уңайлы булыр дип планлаштырабыз. Һәм инде безнең быел шулай ук бик күләмле эш көтелә. Бу инде, белгәнебезчә, президентыбыз өч еллык программа кабул итте. Күп катлы ишегалларны ремонтларга, реконструкция эшләргә. Без инде бу эшнең Алдан ук башлаган идек. Шуңа күрә безгә инде бу тагын өстәмә ишек алларыбызга уңайлырак итеп тотарга, эшләрне алып барырга мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә һәм шунысы безнең өчен куанычлы, без инде махсус бу эшне безгә йөкләделәр, без инде аны кабул иттек. Өч еллык программаны без бер елда эшләргә планлаштырабыз. Бу эшләргә безнең 100 миллион чамасы акча биреләчәк. Бу инде күбрәк шушы юл эшләренә 70 миллион чамасы. Без инде ул эшләрне күбрәк җәяүлеләр өчен ишегалларына тротуарларга торырга планлаштырабыз, җәяүле юллар өчен планлаштырабыз. Шулай ук өстәмә утлар булыр дип планлаштырабыз, балалар майданчыклары, машина куя торган урыннары. Һәм инде төрле шушы кече архитектур формаларын итеп, ишек алларын матурларга бу безгә инде тагын да уңайлырак яшәргә мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә инде пока менә планлаштырган эшләребез шул. Аннан тыш инде берничә скверыбыз бар, берничә парк бар, Хәләл үзәк каршында берничә сквер, укытучылар йортын каршындагы скверларны эшләп, тагын инде менә җәй сезонына хәтле кергәндә планлаштырып бетерербез. Әлбәттә инде бик күләмле эшләр. Инде язларыбыз, җәйләребез ничек килер, аның бөтенесен дә мөгаен Сабантуйга хәтле эшләп тә бетереп булмас, ләкин инде планлаштырган эшләребезне күбрәк шушы төзекләндерү, кешегә уңайлы булуга юнәлтелгән юнәлештә булыр. Рамил Хәмзович, безнең ел саен юллар торышын яхшырту максатында күләмле эшләр башкарыла. Менә быел бу юнәлешкә игътибар булачакмы? Чыннан да, азакынчы елны Мөслим инде, азакынчы менә бу өч ел эчендә генә без 1 миллиард 500 миллион чамасы акча җәлеп итә алдык Мөслимгә, юлларын яхшыртырга инде. Бу күбрәк инде республика юллары турында бара сүз. Монда инде Сәет юнәлеше, Чаллы юнәлеше эшләнелде, Аллага шөкер. Быел да ул эшләр дәвам итәләр дип уйлап торабыз безнең. Менә безнең инде бер Сәет юнәлешендә боҗра эшләп бетерер өчен безнең Үрәзмәт белән Октябрь авылы тоташмый калды. Аның буенча инде проект эшләре бара. Ул быел дәвам итәчәк. Шуңа күрә быел проекты булса, икенче елга инде Алла бирсә программага керер дип өметләнәбез. Шулай ук Усыны, Усы Актаныш юнәлешендә Усы юлы эшләнеп бетмәде әле пока. Бер кат түшәлеп ул быел сафка тапшырылыр һәм инде аны дәвам итер өчен Усы күпере, менә Бикмәч юнәлешендәге күперне реконструкциягә кертә алдык. Шуңа күрә аның күперен эшләгәч, икенче елга инде анда дәвам итәчәк, Усы урманына хәтлек, Карамал урманына хәтлек юлы икенче елга, 21 нче елда планда тора. Зур җиңүебез дип торам, инде шулай ук дәүләт җитәкчелегенең ярдәме белән бик зур проектка кереп китәбез. Әле менә мин шушы очрашу алдыннан гына проектантлар белән очраштым. Ул Мөслимнең объездной дибез инде, Боҗра Юлын эшләргә планлаштырабыз. Бу инде Мәлләдән кереп китеп Әлмәт юлына чыга торган була, Әлмәт юлыннан Азнакай юнәлешенә чыга торган була. Бу инде Мөслимебезне шушы зур техникаларны, йөкле машиналарны кертмичә, җәяүлеләр өчен, җиңел машиналар өчен уңайлы иминлекне тәэмин итәр өчен бер зур теге проект була инде. Шуңа күрә без инде менә быел аның проектын эшләсәк, Икенче елны, әле мин Казаннар белән дә сөйләшеп кайттым, Алла бирсә, икенче елга инде ул программага керә. Шуңа күрә юлларыбызны төзекләндерүне дәвам итәбез. Әлбәттә, әле эшләребез бик күп, чөнки асфальт инде ул заманча, яңача дибез. Шуңа күрә ул эшләр, юнәлешләр дәвам итәр. Ләкин әле эшлисе эшләребез, әлбәттә, бу юнәлештә бик күп әле. Ел саен, ел саен нинди дә булса социаль учреждениенең яңа күлмәк киюенә без инде гадәтләндек. Менә быел бу юнәлештә эшләр барачакмы һәм кайсы объектларга ремонт керәчәк? Быел безнең инде менә бу президент программалары кысаларында шулай ук бик күп объектларны реконструкциягә кертә алдык. Бу инде менә безнең мәдәният, мәгариф системаларында күбрәк юнәлтелгән программалар. Без инде аны президент программасы дип өйрәндек. Быел ул 50 гә якын уже программа, безнең инде 30 га якында Мөслим катнаша. Шушы программа кысаларында инде без Усы авыл клубын ремонтларга планлаштырабыз. Анда эш бара инде уже. Шулай ук Баланны гомуми урта мәктәбен ремонтка керәчәк. Анда 16 миллион чамасы акча каралган бу эшне эшләргә. Шулай ук бик зур проект инде Мөслимдә дәвам итә, ул бассейн төзелеше. Моңа 180 миллион чамасы акча юнәлтелгән. Алла бирсә, инде быел август, сентябрь айларында ул сафка басыр дип торабыз. Бу, әлбәттә, инде безнең теге зур бүләк, республиканың бүләге. Һәм инде менә шушы көннәрдә без инде проект эшләрен алып барабыз. Ике объектны планга кертү эшендә юнәлтәбез. Монысы инде беренчесе Тукай мәктәбенең акт залы, клубы дип әйтәбез инде, 300 урындык. Монда инде менә бу инде махсус программага быелга керде. Ләкин әле аны проектлаштыру бара эшләре. Һәм инде бик зур проект, ул үзебезнең училищега тулай торак төзү проекты. Моны тоже эшен алып барабыз, проект эшен алып барабыз. Алла бирса, быел инде проект эшләрен эшләп бетереп, башларга мөмкинлек булыр дигән фикеребез бар инде. Шуңа күрә менә шушы объектларны эшләргә планлаштырабыз. Аннан тыш инде безнең әле үзебезнең бюджет кысаларында Тукай мәктәбендә, лицейда, гимназия мәктәпләрендә эшләргә планлаштырабыз, балалар бакчаларында эшлисе эшләребез бар. Әйтик, Мөслимдә инде безнең күп объектлар эшләнеп бетте. Шуңа күрә инде күбрәк хәзер авыл юнәлешендәге объектлар эшләнелә. Шуңа күрә инде әйткәнемчә, быел да бу эшләр булыр дип планлаштырып торабыз. Әле менә Боз сарае буенча проект эшләре башланып китте. Тоже ул инде бер ел, ике ел проект эшләре булса, может быть, 21дә, 22дә аларны да кертә алырбыз дип торабыз. Шуңа күрә, Аллага шөкер, Мөслимебез матурлана, уңайлана, социаль объектлар реконструкциясе бара. Шуңа күрә без быел да аны дәвам итербез дип уйлыйм инде. Рамил Хәмзович, башка хөкүмәт программалары белән беррәттән безнең үзара салым программасы да эшләп килә һәм менә бу үзара салым хисабына районда ниләр эшләнде һәм быелга нинди эшләр планлаштырыла? Чыннан да уникаль проект дип әйтәм инде мин үзара салым проектын. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәтле халкыбызга. Чөнки шушы проектны хуплап инде 5 елдан артык без шушы үзара салым белән авылларыбызны, Мөслимебезне матурларга мөмкинлек булды. Әле ул бер юнәлеш матурлау, Икенче юнәлеш, яшәү рәвешен уңайлату. Менә шушы биш ел эчендә 200 километр чама гравий юл түшәлде авылларга. 60 процент чамасы су линияләрен яңарта алдык. Социаль объектларны ремонтка керә алдык. Зиратларыбызны яктырту системаларын, яз, кыш, җәйге юлларны тәртипкә китерүдә, әлбәттә, менә болар инде бик зур ярдәм булды инде. Шуңа күрә инде рәхмәт халкыма, рәхмәт дәүләтебезгә. Шушы проектларны хуплап инде дәвам иткәнгә, бер яктан инде ниндидер бер өстәмә йөкләмә булса да, ләкин дәүләт өлешен алгач, әлбәттә, бу безгә бик отышлы проект дип саныйм инде мин. Шуңа күрә быел да менә үткән елны үткән референдумнар кысаларында шушы үзара салымны инде күп кенә авылларда хупланылды, Мөслимебездә дә хупланылды. Һәм инде безнең шулай ук менә проектланган һәм планлаштырган эшләр инде күбрәк шушы су юнәлешен дәвам итәргә авылларда, төзекләндерү эшләрен, зиратларны тәртипкә китереп бетерәсе җирлекләр бар әле, обелискларга, башка төрле иҗтимагый урыннарга тәртипкә китерүгә ресурслар юнәлтелер дип уйлап торабыз инде без шулай ук. Кайбер авылларда әле юлларда эшлисе эшләр бар, шуңа күрә инде авылларда, Аллага шөкер, эшлисе эшләр бик күп. Мөслимебезгә килгәндә инде менә безнең беренчедән шушы акчалар инде төзекләндерүгә юнәлтелер дип уйлап торабыз инде. Менә кайсыдыр авыллар, урамнарда безнең су мәсьәләләре әле хәл ителмәгән, шулар сөйләшеп, мөгаен, шуларны кертеп булыр дип торам. Бу инде күбрәк бәйле булачак халыктан җыйган акча белән. Күпкатлы ишегалларына кергәндә шулай ук бер өлешен шунда, чөнки моңа менә бер караганда бик күп акча бирелә, ләкин без инде өйрәндек яхшы итеп эшләргә, шуңа күрә аңа да азрак өстәмә акчаларны юнәлтербез дип уйлап торабыз. Махсус нидер бер майданчыклар көйләпме шунда, или өстәмә утлармы, башка әйберләрме көйләргә, эшләп бетерергә инде, чөнки безнең максат быел ишегалларын эшләп бетерергә. Менә өч еллык программаны бер елда эшләп бетерергә һәм инде теге ул халык өчен дә уңайлы була, Һәм инде безнең өчен дә уңайлы булыр дип уйлап торабыз без. Һәм инде халык та өчен дә уңайлы була. Өч ел менә ремонтка караганчы, ул бер елда эшләп бетереп, шуңа күрә бер өлешен инде аңа да юнәлтербез дип торабыз инде. Һәм инде тагын ел дәверендә карап бетерелер. Күбрәк инде менә шушы төзекләндерү, халыкка тротуарлар да, өстәмә утлар юнәлешендә эшләнер дип. Шуңа күрә инде мин халыкка мөрәҗәгатем дә, Быел менә шушы март аерында 25 нә хәтлек без бу үзара салымны җыеп бетерергә тиеш. Шуңа күрә зур үтенечем авыллардагы халыкка мөрәҗәгать итәм, мөслимнәргә мөрәҗәгать итәм. Безгә ничек тә булса мөмкинлектән чыгып, бу акчаларны вакытында җыеп, дәүләткә тапшырып, Дәүләт үз өлешен дә биреп, майдан да калмыйча бу эшкә безгә тотынырга кирәк. Рамил Хәмзович, бәйрәм алдыннан хатын-кызларга, халыкка җиткерер фикерләрегез юкмы? Ну, беренче чиратта, мин инде нәрсә әйтәсем килә. Чыннан да, быел инде вакыйгаларга бик зур ел. Әле бит әле Мөслимебезгә дә 90 яшь. Шуңа күрә, әлбәттә, инде менә алдан әйткән чараларны уздыру, ул инде бик күп кешене хезмәтен җәлеп итәчәк. Шуңа күрә мин беренче чиратта инде бик зур үтенечем, Үзебезнең бюджет сферасында, социаль инфраструктурада эшләүче, әйтик, лаеклы ялда булган кешеләр белән булсынмы, оешма-предприятиеләрнең халкын безгә инде бик зур мобилизация кирәк була. Безгә бик күп оешырга кирәк булачак. Менә бер яктан бик зур мәшәкатьләр. Ләкин Сабантуй бер көн, ике көн, аның бөтен эшләгән эше үзебезгә кала. Менә әле күп вакытта ишетергә туры килә, менә үзара салым өчен Сабантуй салалар икән. Юк. Сабантуйның үз урыны. Аның үз акчасы. Урамнарның үз акчасы, үзара салымның үз акчасы һәм үз юнәлеше. Шуңа күрә кеше борчылырга тиеш түгел, кемдер акча каядыр китә дип. Ул акчаларны, Аллага шөкер, тикшерүчеләре бар, кемнең инде теләге бар икән, шулай ук ревизион комиссия дә булырга мөмкин, ул инде бөтенесе ачык ресурсларда тора. Мин нәрсә әйтәсем килә, безгә бөтен эшләгән эшебез үзебездә кала. Шуңа күрә менә безгә инде менә бу апрель, май, июнь айларында, июль айларында бик зур көч җәлеп итеп, бөтен халкыбызны торгызып, шушы чараларны уздыруга тырышып җыелырга кирәк булачак инде. Балаларыбызны да без сорарбыз инде, чөнки алар инде прологта да катнашырлар, төзекләндерүдә дә катнашырлар. Шуңа күрә безгә оешырга кирәк. Бердәмлекне югалтмаска кирәк. Менә бу чаралар ул тагын да җирлегебезне, Ватаныбызны уңайлы итеп, матур итеп яшәргә бер этәргеч булачак. Шуңа күрә минем зур үтенечем, безгә оешуны тәэмин итәргә шушы чаралар алдыннан. Һәм инде, әйткәнемчә, менә үзара салымнарны вакытында җыеп бетерергә. Шуңа күрә болар барсы да шул бердәмлекне өмет итәчәк. Ә инде без инде март аенда, әле менә күптән түгел генә егетләребезнең бәйрәмен уздырдык. Ул бит Ватан. Ватан булгач, аның иминлеге дә кирәк, аның матурлыгы да кирәк, аның менә бу националь проектлар дибез, яшәү рәвеше дә уңайлы булуы кирәк. Яшәүнең тормышы да озын булырга тиеш. Шуңа күрә аның өчен бүген, Аллага шөкер, дәүләт бөтен мөмкинлекләрне тудырып килә. Авырлыклары да бар, ләкин һәр вакытның үз сынавы. Шуңа күрә безгә инде иң мөһиме бердәмлекне югалтмыйча тормышны алып барырга. Бәйрәм алдыннан инде мин менә без берничә көннән соң Хатын-кызларыбызны бәйрәмен уздырабыз. Шуңа күрә инде елның бер көне генә булмасын иде ул. Мин инде хөрмәтле хатын-кызларыбызны шушы зур бәйрәм белән тәбриклисем килә. Әниләребезне тәбриклисем килә. Игътибарлы булыйк гүзәл затларыбызга. Аллага шөкер, бүген бөтен мөмкинлек бар матур итеп яшәргә, тормышыбыз матур булсын. Шушы гүзәл затларыбызга һәрвакытта рәхмәтле булып, һәрвакытта аларга игътибарлы булып, һәм һәрвакытта аларның мөлаем елмаеп торуларын мөмкинлек тудырып, безгә матур итеп инде барыбызга да яшәргә насыйп итсен. Шуңа күрә инде һәрберебезгә саулык-сәламәтлек телисем килә, иминлек телисем килә, елларыбыз имин булсын, алда торган максатларыбызны ирешергә насыйп булсын, җирлегебездә тагын да матур эшләр белән матур итеп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт, Рамил Хәмзәович, алда торган чараларны исән-имин үткәрергә язсын, дибез. Бездә кунакта Мөслим районы башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.